Сәлем дуслар! Эфирда Шаян яңалыклар. Шаян ТВ каналы Түбән Камада кунакта булып кайтты. Төгәлрәк итеп әйтсәк, Апуш балалар китапханәсендә бирегә даими йөрүчеләр яхшы белә. Монда китаплар укырга гына түгел, рәсем ясарга да, җырларга да, осталык дәресләрендә катнашырга да була. Хәзер үзегез күрерсез. Бу кунакларны белмәгән бала юктыр. Әгәйе, Кәҗә белән Сарык, Габдулла Тукай әкиятеннән. Без аларны Апуш китапханәсендә очраттык. Матур исем, әйеме, сөекле шагыйребезнең балачактагы кушаматы. Бу исемне ишетүгә күз алдына аның сабый чагы, исемдә калганнарның җанлы образы килеп баса. Без аның турында тагын нәрсәләр беләбез? Шагыйрьнең 135 еллыгына багышланган чарага бик күп әкият геройлары кунак булып килгән иде. Әңгәмә, уеннар, табышмаклар әйтү, җыр биюләр, шигырьләр аша балалар Габдулла Тукайның иҗаты белән танышты. Үзләре дә аның бик күп шигырьләрен беләләр икән. Безгә дә сөйләп күрсәттеләр. Әйдәле Акбай, ирән син, артарагын белән тән. Алма, туп-тур ятыр, тез үтер, яхшы утыр. Театр яктылыкка, нурга иртә, кире юлга җибәрми, уңга иртә. Балалар Апушны, Апуш балаларны ярата. Монда шундый чаралар уздыру күркәм традиция. Шимбә-якшәмбе көннәрендә бер дулкында ял көне клубы эшли. Психолог, язучы, музыкантлар. Монда инде кем генә кунак булмаган. Балаларга да кызык, әти-әниләренә дә файдалы. Педиатрларны, педагогларны чакырабыз, психологларны чакырабыз. Әти-әниләргә алар үзләренең киңәшләрен бирә. Әти-әниләр инде үзләренең сорауларына җавап табып кайтып китәләр. Китапханәдә 3 зал эшли. Бәләкәч, балачак һәм яшүсмер. Иҗат үсеше залында төрле очрашулар, гаилә белән кино карау, шигырь сөйләү бәйгеләре уза. Кул эшләрен яратучылар һәм өстәл уеннары өчен аерым мәйданчык бар. Инстаграмга килгәндә, контактка килгәндә һәр китапханәнең үз бите, шәхсән Апушның үзенең apush.mk дигән аккаунтына кереп, һәр мәгълүматны, һәр көнне үтә торган чараларны, яңа китаплар килгән мәгълүматны шушы аккаунттан белешергә була. Уеннар, шигырьләр, җырлар, рәсем ясау, осталык дәресләре. Һәр атна үзенчәлекле. Ни өчен сезгә ошады чара? Нәрсә күрдегез? Кәҗә белән Сарык уйнадык бергәләп. Шүрәле белән уйнадык. Тагын нишләдегез? Мультфильм карадык. Менә бит ничек шәп. Бу хакта башкалар да белергә тиеш дидек без. Алар хакында сөйләр өчен Түбән Камага махсус бардык. Без шулай Америка Кушма Штатларында да карыйлар безне татар балалары. Германиядә, Европа шәһәрләрендә, бөтенесендә безне карыйлар һәм безгә язалар, ниндидер сәяхәтләр күрсәтәләр. Апушлы балачак, күңелле балачак. Иң татлы тел туган тел.